Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр. Татарстанда һәм республикабыздан читтә яшәүче халкыбыз тормышындагы кайбер вакыйгалар белән татарлар тапшыруы. Студияда мин Инсаф Абдулла. Бүгенге программада Казанда 2-нче бөтен Россия татар авыллары һәм төбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләр җыены төгәлләнде. Әлбәттә, без татарның тарихын авылларга гына бер калдыруга җыенмыйбыз. Елдан ел татар дөньясы киңәя бара. Безнең әле чит илләрдә, күп кенә илләрдә татарның тарихын өйрәнелмәгән илләр җитәрлек. Мәскәүдә милләттәшләребез Фәнис Яруллинны искә алдылар. Мондый кешеләр һәр язучы өчен кирәк нәрсәдер, чөнки бу бит язучыны таныту кешесе дигән сүз, мондый юбилей кешеләре. Түбән Камада Татарстанның иң оста көрәшчеләре көч сынаша. Егетләр яратып киләләр, чөнки бу ярыш ул безнең рейтингка закертелгән, ул итогыга да атраз итә. Тостубә әбиләрен нәрсә берләштерә? Үз гаиләбездә балаларны иманлы булып үстерү, тәртипле булсыннар дип. Тапшыруыбызның ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Танылган татар мәгърифәтчесе Каюм Насыйри йорты Казанның Иске татар бистәсендә, Париж коммунасы урамы 35-нче йорт адресы белән урнашкан. Безгә һәр авылның тарихын өйрәнергә, белергә кирәк. Үз нәсел җепләрен белгән буын тәрбияләргә кирәк. Бу Казанда узган 2-нче бөтен Россия татар авыллары һәм төбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләр җыенында яңгыраган фикер. Ике көн дәвамында Россиянең төрле төбәкләреннән һәм Татарстан районнарыннан килгән делегатлар башкарылган эшләре турында сөйләште. Үз тәҗрибәләре һәм киләчәккә планнары белән уртаклаштылар. Әлеге вакыйга барышы белән кыскача Ләйсәнә Садретдинова таныштырып китәр. Бөтен Россия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыены һәр вакыттагы шә теркәү эшләреннән башланып китте. Әйтәр сүзләребез дә балага шкәп, һәм инде сөйләргә дә куштылар. Россиядә күрсәтергә безнең татарларны, кандай татарлар Сибирдә тора. Башка төбәкләрнең тарихы язылган чиратта гына без үзебезнең татар халкы тарихын Россия Федерациясе һәм дөнья масштабында киң күләмдә үзалдыбыз. Быел төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте теркәлде. Икенче бөтен Россия татар авыллары һәм төбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләр җыенында барлыгы Россия Федерациясының 35 төбәгеннән, Татарстан Республикасының 43 районыннан, Казан һәм Чаллы шәһәрләреннән 374 вәкил катнашты. Беренче көндә делегатлар мәдәни мирасны татар төбәк тарихын барлауда һәм өйрәнүдә галимнәрнең, тарихчыларның, җәмәгать эшлеклеләренең роле дип аталган түгәрәк өстәлдә катнашты. Әйтегез әле, Рәхим итеп, ни өчен сез шушы эш белән шөгыльләнәсез? Нәрсә итәсез? Менә карагыз, сез без күп булдык бит әткәндә. Әскен түгел йолдыз. Кем ул йолдыз? Татар сагы түгел, башкорт сагы түгел. Безгә кирәк татар, үзебезнең телен калдыргалы балаларга, онытларга, үзебезнең тарихны калдыргалы балаларга, онытларга. Онытмасын. Инде үзебезнең авылыбызның исеме Иске Ярмәк дип атала. Камышлы районы Самар өлкәсеннән. Ул инде Иске Ярмәк дигәннәре, әлбәттә, Ярмөхәммәт Хөсәйенов, Ярмөхәммәтнеке бәйле. Инде ул безнең авылыбыздан гаиләдәге һәр 5-нче ир баланы айырып чыгарганнар күрше авылга җилләрне яулап алмасыннар өчен дип шуңардан барлыкка килгән яңа ярмәк, ә инде бездәге борынгырак булганга күрә иске ярмәк дип аталып киткән. Бүген инде ике телдә 500 битледән артыграк, әлбәттә, дан күләмдәге китап әзерләнеп килә. Инде китап язуның максаты үзебезнең авылны тарихка кертеп калдыру, чөнки бик күп авыллар бетәләр. Безнең авылда 2000 кешелек авыл булган. Бүгенге көндә халды 600 кеше. Әлбәттә, ул бетмәс. Шулай да тарихта мәңгеләштерергә, аның халкы да мәңгеләштерергә тиеш дип сан. Мин инде әйтәсем килә, рәхмәт мәйманда бит җыелган кешеләргә. Бу сабы милләтнең йөрәге сыелган. Менә мин бүген Чаллыдан килгәндә үземә сорау бирдем. Профессионал тарихчылар белән краеведлар мәсьәсе белән аерыла. Профессионал тарихчылар алар дөнгән тарихларын язалар икән. Дөнгәнчелек тарихларын язалар. Әмре краеведлар, төбәкчеләр алар милләт тарихын язалар. Җыенда катнашучыларның бер өлеше татар бистәләрен саклап калу һәм үстерү дигән сессия шаһитлары булды.
татар халқы ул ауыллар тарихы гына түгел, ул әлбәттә шәһәрләр тарихы да. Безнең тукайларыбыз, такташларыбыз алар шәһәрдә яшәгән, шәһәрдә иҗат иткән. Һәм безнең шәһәр мәдәниятебез ул озын тарихлы. Һәм менә бистәләр бу тарихның бер өлешен генә тәшкил итә. Һәм без бу тарихны таныттырмадык. Соңғы елларда жерезінен юғалған татар ауылларына да иқтибар көбейді. Міне Ознақай районында әлігі ауылларға бағышылап китаплар да дүния көрді. Бұл қаракат енді біз бірінші елік барлыққа келді. Районда ана китап қанасылар, һәм енді мізі шпәкірлері башылап жіберділер. Һәм барлығы біздің районда 79 ауыл юққа шыққан. Шоларының 34-ті бойынша енді мәғлімет жіне алдық. Жиынның икенче көне иң мөһим вакыйга пленар утырыш белән башланып китте. Бу мәртәбәле чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Атлас Кызыратникова, Татарстан Республикасы Президенты аппараты хезмәткәрләре, хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт Советы депутатлары, җәмәгать эшлеклеләре, дин әһелләре, татар зыялылары да катнашты. Тарихны яңадан торгызу өчен, авылларның тарихын бигрәк тә халкыбызга, киләчәк буыннарга саклау өчен әлбәттә профессионал яктан өйрәнү дә кирәк. Билгеле кызыклы чыгышлар яңгырады, тәкъдимнәр дә каралды. Без Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясына кагылышлы фикерләргә аерым тукталырга булдык. Пленар утырышта телевидениегә ничек үтеп керергә, нинди тапшырулар чыга, менә бу туган якны өйрәнү буенча нинди программалар бар дигән сораулар яңгырады. Бүгенге көндә авыл тарихлары белән бәйле инде менә ул тиге аны эшләү өлгерде дияргә кирәк. Идеясы тарихларны язучылар күбәйде. Хәвәскәр язучылар бик күп, һәм бу эш белән бүгенге көндә Тарих институты, Фәннәр академиясының энциклопедия институтлары менә нәкъ шушы юнәлештә эшлиләр. Һәм инде бу үзеннән үзе безне дә аларның эшчәнлеген тагын да киңрәк яктырту өчен һәм тамашачыларга үзебезнең авыл тарихларын күбрәк җиткерү өчен этәргеч бирде. Безнең авыл тарихларын яктыртучы сәхифәләребез бар каналда. Шул ук татарлар программасында, халкым минемдә, манзара программасында, хәбәрләр режимында андый репортажлар, махсус репортажлар чыгып килә. Ә менә махсус тапшыруга килгәндә, бу хакта президент тарафыннан татар авыл эшмәкәрләренең форумында да сүз булган иде. Авыл тормышы, авыл, авылда эшли торган кеше бүтәне икенче, андагы гаиләләр икенче, балалар эшне яратып үсә, эш күреп үсәләр. Һәм менә сезнең кебек үрнәк кешеләр нык безгә күрсәтергә кирәк. Менә мин әйттем бит инде, менә беренче чиратта татар авыллары турында программа передачалар булырга тиеш. Без инде шул вакытларда да аңарчы да бу идея безнең башта йөрде һәм без аның күпмедер дәрәҗәдә концепция проектын инде әзерләдек бу тапшыруны. Безнең күрсәтәсебез килә менә шушы китап язучыларының китапларының авторларын һәм бу юнәлештә шөгыльләнгән археологлар, бу юнәлештә шөгыльләнгән галимнәрнең шушы җирлеккә бәйле булган фикерләрен, ачыш табышларын киңрәк төптерәк итеп күрсәтү максаты. Уңышлар юлдаш булсын һәр башлангычта да. Әҗин делегатлары төбәк тарихын өйрәнү буенча хезмәтләргә фәнни методик тәкъдимнәр һәм төбәк тарихын өйрәнү буенча хезмәтләр язганда бердәм архив мәгълүматын файдалану дип исемләнгән методик семинарларда да катнашты. Методик яктан, фән ягыннан дөрес итеп тапшыру һәм мәсәлән безнең үзебезнең журналыбыз бар. Ул да бер площадка була ала һәм инде менә күп кенә хезмәтләр күрсәтелгән. Аларның инде төрлечәсе бар. Күп кенә кешеләрнеке бик хәтәр. Тарихлар мәсәлән, менә бер дә күрсәтим әле. Ләбенсе мәсәлән. Монсы бик хәтәр. Мәсәлән, Крешенер тарихы. Бу китапны татарга да, укырга да бик рәхәт. Бу инде бу ни генә түгел, бу аерым бер сборник документ булган. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Казан. Икенче бөтен Россия татар авыллары һәм төбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләр җыены турында халкым минем тапшыруында тулырак җиткерербез. Ә хәзер дәвам итәбез. Милләтне халык буларак аның данлыклы ул һәм кызлары таныта. Шундый шәхесләребезнең берсе Татарстанның халык язучысы Фәнис Яруллин. Быел аңа 80 яш тулган булыр иде. Аның юбилее уңайыннан Россия төбәкләрендә очрашулар уза. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендәге иске алу кичәсендә аның хатыны Нурсия ханым да катнашты. Очрашу мизгелләреннән безнең видео язма. Thank you.
Шара Фенисия Рулинның еш шағын ауылдағы тұрмышының бір күнін сәхнелештірілген шығышмен башланып кетті. Бұ кешені тағында жанландырып жіберді. Тамашашылар татар халқының бейік ұлы білен шын күнілден ғұрғыланып отырдылар. Исен болса, бұйыл Фенисия Рулинға 80 еш тұлған болар еді. Фенисия Рулин 1938 жылда Татарстан Республикасының Баулы районы Қызылгер ауылында туа. Еші жеткеш армия сафларына алына. Мұнда ол жеңіл атлетика білен шұғылдана башлай, ләкен бұл қызықсыны көңілсіз түгелләне. Умыртқа бағанасын емгәте. Хастаханада ятқан шақта Фенисия Рулин шығырият білен нықлап қызықсына башлай. Кеше барышында аның тұрмышының әр итабына тоқталыш жасалды. Артистлар үшін де бұл бик зор жауаптылығы еді. Фенисия Рулиннің жырларын, репетицияларда жырлайбыз, үйренебіз, ұшой, шығырларын оқығанда, кішіге аңлатып бітірмәсілік, іште ниндейдер хислер туа. Шараны ұйыштырушылар Фенисия Рулиннің хатыны Нурсия ханым, әм Мәскәу өлкесі татар мұхтариаты жетекшісі Фарид Мұхтасәров. Нурсия ханым Фенисия Рулин білен қолға қол тұтынып яшәділер. Өзін ол толысы білен шағырының ижатына бағышлай. Әкешеге келгенде Татарстан Республикасының халық шағырына бағышланған бұл шара Мәскәуде мандай масштабта бірінші тапқыр өткерілді. Мындай кешелер һәр язучының кирәк нәрсәдер, чөнки бу бит язучының таныту кешесе дигән сүз мындай юбилей кешеләре. Мындай кешеләр булган чакта бит күбрәк Мәскәүдә дә танылыр, башка җирдә. Аның гомумән йөрмәгән кеше өчен мындай кеше бигрәк тә кирәктер. Йөргән кеше бит үзе бара, үзе очраша, үзе оештыра. Фенисия Рулинның иң танылган җилкәннәр җилдә сынала. Қиғақ-қиғақ қас қышқыра, шешектер мұңы көбік повестлары, әм жан ауазы тұрмыш ағашы деген шығыры әсерлері көп тілдерге тәржіме етілі. 1978 жылда авторға Татарстан Республикасының Муса Жәлел есімдегі дәулет премиясы тапшырыла, әм 1995 жылда Фенисия Рулин Ғабдулла Тоқай есімдегі дәулет премиясына лайық бола. Фенисия Рулин, әлбәттә, ол екінші Карчагин деп әйтерге бола. 18-ші яштан пастильга түбәләнгән. Ә ул инде 57 китап шигыра. Үзенең йөрмәгән бармаклары белән бик күп шигырлар иҗат итә. Аңа бик рәхмәт. Ә инде яшьләр арасына килгәндә, ул безгә нәрсә калдырган? Үзебезне нык булырга, үзебезгә ышанырга. Үзебезнең инде ата-бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләрне югалтмыйча, үзебезнең телебезне югалтмыйча, алгыга карап яшәргә. Гөмемән батырша, матур итеп, горур булып яшәргә кирәк. Шарада шагыйрьнең шигырьләре укылды. Тамашачылар тарафыннан ул бик яратып кабул ителде. Дәртле биюләр дә булды. Ә ахырда туган тел җыры башкарылды. Олылар белән бергә кичкенә кыз һәм егетләр дә бу шарада бик теләп катнаштылар. Нина Газалиева, Инсаф Абдулла, Татарлар, Мәскәү. Түбән Кама шәһәрендә иң оста көрәшчеләрне ачыкладылар. Биредә Татарстан Республикасының атказанган спорт остасы Данил Галиев истәлегенә багышланган 25-нче ачык республика турниры узды. Күркәм традицияга әйләнгән бу спорт бәйгесе республикабызның спорт дөньясында зур урын алып тора. Вакыйга урыннан хәбәрчебез Ләйсән Вафина. Республикабызның төрле район авылларыннан, Россия төбәкләреннән 300 батыр җыелган иде. Турнирның географиясы елдан-ел киңәя. Көндәшлек көчле, ир егетләрнең күбесе гомер буе әлеге спорт төре белән шөгыльләнүчеләр. Шунысы кызык, көрәш үзенә күрә бер сәнгать төре диләр. Камиллеккә шикләр юк. Көрәшне һәр батыр үзенчә байыта, осталыгын арттыра. Шулай яңа алымнар барлыкка килә. Егетләр яратып киләләр, чөнки бу ярыш ул безнең рейтингка кертелгән, ул итогыга да отразить итә. Бу ярышларда призер булган егетләрне без Россия күләмендә үткәрелә торган турнирларга алабыз. Һәм ул турнирларда алар мастер спорты исемендәген яклый алар. Шуңа күрә менә шундый страсть, шундый ни, шундый балет итү, шундый балетчикларның күп булуы безне бик сөендерә.
25-нче тапкыр узучы турнир атаклы спортчы Данил Галиев исемен йөртә. Ярышның юбилейлы йылы уңайыннан аңа багышланган яңа китап дөнья күрде. Заманында Данил Галиев Татарстанның 12, Россиянең 8, Муса Җәлил истәлегенә уздырыла торган бәйгенең 6 тапкыр җиңүчесе булып танылган. Грек-рим көрәше белән дә шөгыльләнеп, СССРның спорт остасы дәрәҗәсенә ирешә. Сынап та Данил Галиев белән без инде 69 елдан бирле таныш. Ул инде мин 1-нче курска укырга килгәндә, ул 3-нче курста укыйды. Ул инде бу көрәшнең инде күтәрелеп килә иде. Һәм ул дагын инде миңа көрәш ысулларын төшенергә ярдәм итте. Соңыннан инде 75-нче елда без Тамбов шәһәренә бергә бардык, Орожай беренчелегенә Россия буенча да. И икебез дә призер булып калдык. Без Узбурда бергә бер бүлмәдә яшәдек, өч атна һәм бергә шөгыльләндек инде. Шуңа күрә Данил Галиев миңа как старший брат дип әйтте инде. Ул бик күп бик кешелекле кеше иде, бик яхшы кеше иде, бик көчле кеше иде. Ул сәнти бармагы белән ике путлы гөрне күтәрә иде. Анда кешеләр сирәк. Гомумән тормышта ул йомшак та иде, каты да иде, көчле дә иде, яхшы да иде. Ярыш бик кызу барды. Җанатарлар үзләре келәмгә төшеп көрәшердәй иде. Данил Галиев турнирында 2-нче ел рәттән катнашам. Әле ярлар арасында күптән түгел көрәшә башладым. Көрәш башында бер тигез көрәшкән идек, аннары тура бара аякны авырттыргач көрәшергә аурак булды. Соперник көндәшем Зай шәһәреннән, Россиянең спорт остасы, бик опытный соперник. Беренче турнирда белән көрәшәбез, моңа каршы опыт җыела. Данил Галиев турниры бик яхшы үтә. Барлык катнашучыларга зур уңышлар телим. Данил Галиев турнирында 3-нче тапкыр катнашам. 3-нче ел 4-нче урында идем. Үткән ел 3-нче урында калдым. Шушы үлчәү авырлыгында. Безнең үлчәү авырлыгында көрәшчеләр саны күп булмаса да 22, но аңа да карамастан көрәшчеләр барысы да бик тигез, бик әзерлекле. Шуңа күрә бу үлчәү авырлыгы иң кешеләрнең берсе дип саныйм. Соңгы көрәшкән көндәшем күп әзерлекле, көрәшергә бик авыр булды, соңгы секундларда гына хәл ителде. Бу ярышларга килгәндә инде үземә максат итеп кешелеккә керергә дип куям. Көрәш күрсәтер, крем күрсәтер, кем нинди урында икәнен. Командалар арасында Тләче районы беренче. Батырлар акчалата премияләр белән бүләкләнде. Ләйсен Вафина, Татарлар, Түбән Кама. Бөтен милли чаралар да халкыбыз белән горурлану, аны танытуга юнәлгән. Хәзер юлыбыз Оренбург өлкәсенә. Анда Әбекәй Матуркай бәйгесенә йомгак ясалды. Тостүбә әбиләрен берләштергән конкурс шәһәрдә беренче тапкыр үтте. Бу Аккалфа хатын-кызлар ойышмасының ел ярым ичендә 10-нчы тапкыр ойыштырган зур эше. Аккалфа берләшмәсе татар халык бәйрәмнәрен, йолаларын җанландыруны, телне саклауны күз уңында тота. Кайсы авылның әбиләре җиңү яулады икән. Әбекәй Матуркай бәйгесеннән безнең хәбәрчебез Фирүзә Сәләмова. Сәхнәгә чыгар алдыннан соңгы хәзерлек эшләре. Кемдер презентацияны яңадан тикшереп чыга, икенчеләре бии, өченчеләре җырлап карый. Булай итеп җырлау өчен туган телне яхшы белергә кирәк. Лена Бикеева Тостуба шәһәренең Аккалфак оешмасы рәисе. Башлап мин үзем үрнәк күрсәтергә булдым ди. Үз гаиләбездә балаларны иманлы булып үстерү, тәртипле булсыннар дип безнең татарларның традицияларын, тәмне әйберләр, бәлешләр киленнәребез пешергә өйрәнсен дип инде тырышабыз үз семьябездә. Сабырлыкка киленнәремне өйрәтәм. Яшьләре дә төрле, 51-дән алып 62-гә кадәр булган кебек һөнәрләре дә башка. Әбекәй Матуркайларның иң олысы гомер буе балалар бакчасында эшли. Гараб илләреннән килгән исемем. Мәгънәсе миһербанлы, тугрыклы, тормыш яратучы, юмарт,
ишен, тырыш, шафағатлы. Инде шул сөзлернің мағынасынан мен де яраққа кетмеген деп ойлайым. Қотнашушыларының көпчілігі жерлеш мәкәрлер, бәгеге жан атарлары да келген. Менім келінәрім, менім құдағыларым, құдағыйым, менім әхиретлерім. Анықым, анығым мұнда бейі, менім білім бірге. Мен бала бақтан тотарша ерларын, қолық жерларын тотарша Альфия Авзаловны, Фарида Кудашовны тыңнап, өскен бола пластинкаларын тыңнап. Әтелем гармунши, шының білен әнем ерла берді, тұйларда ойна берділер алар. Шының білен жылай өстім тотар ерларын тыңнап. Мәдени шаралар зур шығымнар тәләп итә. Соллы ярдәмне дә татар шқварлары күрсәтә. Безгә зал салып бердләр, әйтте Ахат Митхатович Игафаров и хатыны белән Наилә Ильясовна Игафарова. Безнең предпринимательләр. Татар гимнына әйләнгән җыр белән шараны башлау күркәм күренеш. Гасырлар буена аралашып яшәүче татарлар өчен дә бу зур вакыйга булды. Максатлары да изге. Әбиләрне күп сынаулар көтте. Үз-үзеңне тәкъдирләү, кул остасы, аш-су остасы, әкият һәм бишек җыры, һәм башкалар, һәм башкалар. Ой, балам, ой, балам, ах, идемнең камышы. Конкурсантларга туганнары, ыныклары, күршеләре, мәктәп укучылары ярдәмгә килә. Хатын-кызлар да тирә-якта уңганлыклары белән дан тота. Бәйге темасына туры китереп татар халык ашларын әзерләгәннәр. Миллилекне тәрбияләүдә бу күренешне дә кулланабыз дип сөйләде оештыручылар. Катнашучылар арасында иң актив вәкилләре эшмәкәрләр булды. Төрле өлкәдә хезмәт куйсалар да, туган телгә мәхәббәт бер. Шуңа да Муса Җәлил исемендәге клуб татарлар карамагында. Я жил на улице Муса Джалиля, и там у нас был в детстве клуб. Потом мы его взяли, закрыли. И с тех пор у нас вообще клуба нет. И вот прошло длительное время, это я уже армию отслужил, 25 лет в войсках прослужил, приехал сюда, пошел на гражданку, начал заниматься бизнесом. И вот случайно мне предложили вот это здание. В 15 году я потихоньку начал его возрождать. Шәһәр татар иҗтимагый хәрәкәтенең ирешелгән казанышларының берсе татар ансамблен оештыру иде. Хуҗалар үз коллективларының концерт программасын тәкъдим итте. Бу бәйге миңа бик нык ошады. Халыкның менә үзебезнең гореф-гадәтләренә шулай итеп торгызып ятканнары, татарча сөйләгәннәре, үзләренең һөнәрләрен күрсәткәннәре. Барсы да ошады миңа. Тамашачыларның көчле алкышлары астында сәхнәгә Әбикәй Матурҡайлар менде. Тагын бер мәртәбә хатын-кызлар үзләренең уңганлыклары һәм сәләтләре белән тамашачыларны гаҗәпләндерде. Һәрберсе үз номинациясендә җиңү яулады. Ак Калфа хатын-кызлар оешмасы, җирле эшкуарлар бәйгедә катнашучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Төп җиңүче дип Елена Бикеева танылды. Бикеева Елена Раздольевна. Алты районда өткештім, анан соң зур итеп, матур итеп, октябрь айында планаштырабыз областной конкурсы бәйге уздырырга. Әбикәй Матурка исемле. Оренбург өлкәсендәге Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы инде яңа бәйгегә хәзерлек эшләрен башлады. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсәләмова, татарлар. Мең еллык тарихы булган мәркәзебездә истәлекле урыннар һәм тарихи биналар байтак. Бүген дә без сезнең белән Казан буйлап сәяхәт итәрбез. Ихтибарыгызга тарихи ватан сахифасы. Танылган татар мәгърифәтчесе Каюм Насыйри йорты Казанның Иске татар бистәсендә, Париж коммунасы урамы 35-нче йорт адресы белән урнашкан. 19-нче гасыр татар агач төзелеш сәнгате һәйкәле. Төбәк күләмендә әһәмияткә ия мәдәни мирас объекты. У
Уз заманында әлеге йорт Койым Насыриның яқын туғаны Мөхәммәт Бәдиқ Хүсәйінов тарафыннан төзелә. Койым Насыри биредә 1887 елдан 1902 елға қадар яши һәм вафат була. Бүгін йорт яңадан тұрғызылған. 2002 елның 2 февралінде ол Койым Насыриның музей йорты итеп ашыла. Бинаның ішкі түзіліші сақланған, иқтибарға Койым Насыриның іш бүлмәсі, жиһазлары, язма қызметлері тәқдим ителә. Үлішше ішік алдының іліккігі тұрышы да сақланған. Қопқа, құймалар, шатыр, жәуле юлының орнашуы шунды йоқ. Койым Насыри шырындағы ша. Бүгін Койым Насыриның музей йорты 19-шы ғасыр татар мәдәниәте, мәғрифәте білән таныштыра. Орта қатлам татарларының шәһәрдәге яшәйешін күз алларға ярдәм итә. Бар халықта бір жан, бір йөрәк, аралашыр өчен тел кирәк. Бүгінгә менә шулар хөрмәтле тамашачылар. Сау булыгыз.